Китапны чыгаруда спонсорлык ярдәме күрсәткән иганәчеләр, авыл халкы Метрәйдә туып үсеп, бүген төрле район һәм шәһәрләрдә гомер итүче авылдашлар бәйрәмнең төп кунаклары булды. Күптәннән уйланып килгән шөгыль, мәсьәлә. Берничә кеше талпынып караган иде минем белүемчә. Зур вакыйга дип саныйм. Чөнки беренчедән бөтен авылларда аны оештыру шагыл. Икенчедән аны оештыру җиңел түгел. Һәм ул бит бер тәрбия чарада. Bu işni indi avul егете Рәшит һәм Синара, минем малаем Алмаз башкарып чыктылар. Аларга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Бу китапны чыгуына миннән дә артык сөенүче бар микән? Китапта Метрәй авылы, аның тормышы, халкы, яшәеше, нәсел җепләре, үткәне, бүгенгесе турындагы язмалар урын алган. Берничә бүлектән торган китап Метрәйлеләр өчен генә түгел, һәркемгә кызыксынып укырлык итеп язылган. Бу материалларны инде без байтактан җыйнадык. Мәктәптә, мәктәп музеенда сакланган авыл тарихыбыз бар иде. Шул авыл тарихын тагында байыттык. Беренче бүлегебез безнең китапның менә шушы авылның үткәненә багышланган. Аннан соң инде авылыбыздан чыккан күренекле кешеләргә бер бүлекне багышладык. Читтә яшәгән авыл халкы үзләренең нәсел җепләрен барлап, 50гә якын кешенең гаиләләре һәм нәселләре турында мәгълүмат монда кертелде. Мин үзем менә төп Метрәйнеке бу китап бик нык кирәк Метрәйгә. Без моны күптәннән көттек инде. Рәхмәт. Тырыштык бу китапны җадырга, нукулдан акча кирәк бит инде аңа да. Тырыштык, Аллага шөкер, тарихын шулай җадырга тырышкан кешеләргә рәхмәт яусын инде. Моның өчен бик күп тырышлык кирәк бит балалар. Республикада авыл тарихларын барлау вәзгыяте бара. Метрәйлеләр дә бу агымга бик теләп кушылганнар һәм нәтиҗәсе дә куанычлы. 360 дәнә тираж белән дөнья күргән Тол тирәкле Метрәйем китабы Казанның Ак Бүре редакциясендә дөнья күрде. Бөтен авылларда башкарып чыга алмаган бу эш чыннан да Метрәйлеләр өчен грандиоз вакыйгага әйләнде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.